Хайырлы иртә. Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Югары уку йортларында кабул итү башлана. Татарстан укучылары бердәм дәүләт имтиханнарында быел яхшырак баллар җыйган. Юлларны кемнәр җимерә? Юл төзүчеләр ни өчен трассаларның торышына битараф? Корбан гаете якынлаша, быелгы Корбан бәйрәмен уздыру тәртипләре чараларына багышланган матбугат конференциясе узды. Татар-информ мәгълүмат агентлыгында быелгы Корбан бәйрәмен уздыру тәртипләре Корбан гаете чараларына багышланган матбугат конференциясе булды. Быел Корбан гаете 20 июльдә, Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләп үтелә. Татарстан мөфтие урынбасары Рауил хәзрәт Зөфәров быелгы изге йоланың үзенчәлекләренә, тәртипләренә тукталды. Диния нәзарәтенең шәригать мәсьәләләре буенча бүлек җитәкчесе Булат хәзрәт Мөбәрәков Корбан чалып, Аллаһыга якынаюның әхлакый яклары турында сөйләде. Нәзарәт каршындагы Зәкат фонды җитәкчесе Булат Мәрдәнов Корбан гаете чараларын Корбан чалуның быелгы үзенчәлекләрен бәян итте. Казанда 16 махсус урында Корбан чалу каралган. Башка шәһәрләрдә дә урыннар мөхтәсибәт белән килештерелгән. Барлык мәчетләрдә Корбан гаете намазын кояш чыгып 30 минут узгач уку тәкъдим ителә. Гает намазы укылачак, шулай тәкъдим ителә, кояш чыкканнан соң ярты сагать узгач. Мәсәлән, шул кояш чыгышка бәйле рәвештә 20 көнне Казан шәһәрендә алсак, әгәр дә карасак, кояш 3 сагать 27 минутта чыга, гает намазы 4тә укыла. Мәсәлән, Актанышта ул бераз үзгәрәк, анда 3 сагатьтә 7 минутта чыга кояш. Шуңа бәйле рәвештә була. Мәсәлән, Иске Чүпрәлегә карасак, 3 сагать 39 минутта чыга. Шуңа инде җирлектә, шуңа ярты сагатьне кушып, гает намазлар үткәрәбез иншалла. Инде Казан шәһәребезгә килгән вакытта, инде гает тәртипләренә килгән вакытта 2 сагать 30 минутта иртәнге намазны укыйбыз иншалла. Һәм инде 2 сагать 45 минуттан 4нче яртыга хәтле Коръән уку булачак. Халыкка матур итеп Коръән тилават кылыныр, укылыр иншалла. 3 сагать 30 минутта безнең инде Корбан гаетенең вагазы башлана. Һәм инде ул ярты сагать дәвам итеп, сагать 4тә иншалла рахман бергәләп гает намазлары укыйбыз. Гает намазыннан соң инде 4 сагать 5 минутта гарәпчә хутбасы укыла иншалла. Соңра инде Коръәннәр укып дугалар кылына һәм 4 сагать 30 минутта безнең бәйрәмебезнең бу өлеше тамам була. Һәм инде бергәләп Алла Раббыбызның рәхмәтләренә шөкранә кылып, Корбаннарыбызны чалырга иншалла юнәләчәкбез. Без 25 тоннага якын ит таратырга дип планлаштырып торабыз. Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, бу инде республикабызның аз керемле, күп балалы, авыру балалар тәрбияләүче һәм тулы булмаган гаиләләр өчен, шулай ук ялгызлар, ятимнәр һәм башкалар өчен, һәм шулай ук социаль учреждениялар, мәсәлән, Анжела Вавилова исемендәге хоспис, 1-4 санлы интернатлар, инвалид балалар тәрбияләүче ата-аналарның җәмгыятьләре. Хәзер Татарстанда бердәм дәүләт имтиханнарында 100 балл җыйган 256 кеше исәпләнә. Быелгы имтиханнарда аларның саны 17гә арткан. Республиканың тагын 11 чыгарылыш сыйныф укучысы бер юлы 2 фән буенча 200 балл җыйган. Тулаем алганда Татарстанның чыгарылыш сыйныф укучылары имтиханнарны башка төбәкләрдәге яшьтәшләренә караганда яхшырак тапшырган. Бу хакта Республика министрлар кабинетында узган брифингта Мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин хәбәр итте. Әмма проблемалар да бар. Әйтик, бердәм дәүләт имтиханнарында 74 потенциаль алтын медаль иясе үз статусын раслый алмаган, медальсез калган. Быел бердәм дәүләт имтиханнары вакытында барлыгы 9 кагыйдә бозу очрагы ачыкланган.
Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов республикада яшәүчеләрнең мәгариф өлкәсендәге сорауларына җавап бирде. Бердәм дәүләт имтиханнарының форматы, педагогларны эш урыннары белән тәэмин итү кебек мәсьәләләрне күтәрделәр. Депутат билгеләп үткәнчә, барлык мәктәпләргә педагог оештыручыларны кайтару бурычы тора. Уку программасы буенча туган телләрне өйрәнү кирәклеге турында аерым сөйләштеләр. Шулай ук мәгариф учреждениеләрендә ремонтлау мәсьәләсе дә федераль дәрәҗәгә күтәрелә. Трансляция Татарстан онлайн форматында узды. Социаль шелтәрләрдән файдаланучылар сорауларга турыдан-туры эфирда җавап алдылар. Мой бизнес үзәгендә товарларга томга кую өчен документларны бушлай ала башладылар. Бу әле беренче тапкыр. Татарстан Республикасының эшкуарлыкка ярдәм итү фонды ил күләм проектны гамәлгә ашыру өчен кече һәм урта бизнеска ярдәм итәргә алынды. Хәзер эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләрнең товарларга томганы бушлай алу мөмкинлеге бар. Ринат Шамионов натураль ашамлыклардан ярым фабрикатлар җитештерә. Пандемия чорында ул кече бизнесны коткарып кала алган. Хәзер кулачны киңәйтергә ниятли. Чтобы быть узнаваемым, понятным, надо зарегистрировать товарный знак, чтобы все знали качество. Продуктларның сыйфатын, натураль булуын сатып алучылар белергә тиеш. Алар һәрвакыт безнең логотипта ачык күренә. Шуңа күрә безгә товар тамгасын теркәргә кирәк. Үсешне тәэмин итүгә күп чыгымнар китә. Без ярдәмгә мохтаҗ. Тамга куюда ярдәм итүләре яңа мөмкинлекләр ача. Ринатның максаты үз продуктларын республикада гына түгел, Россия төбәкләрендә дә сатуга чыгару. Товарларның тамгасы булу яңа сату базарларына чыгу мөмкинлеген арттыра. Фондтан ярдәм алу өчен компанияләрдән 3 коммерция тәкъдиме кирәк. Шул чакта алар товар тамгаларын эшмәкәрдән заявканы теркәргә мөмкин. Шулай итеп, проект эшмәкәргә үсештә яңа офыклар ача. Ранее эта услуга была доступна только для предпринимателей. Элек бу хезмәт бар тик инновацион өлкә эшмәкәрләре кластерларда катнашучылар өчен генә кулланылды. Ә хәзер ул барлык эшмәкәрләр өчен дә ачык. Бу хезмәт товар тамгасын, брендны, марканы теркәүдән тора. Ил күләм проект нигезендә фонд товар тамгасын теркәүгә киткән барлык чыгымнарны үз өстенә ала. Гөлназ Ибраһимова, Елизавета Жукова, Ринат Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Казан Федераль университетының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә филологик белем бирү белән беррәттән өстәмә белгечлекләр алу мөмкинлеге бар. Мәсәлән, инглиз теле, татар журналистикасы шундыйлардан. Татар информ агентлыгында узган матбугат очрашуында Рәдип Җәмәлетдинов филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында кабул итү кампаниясенең барышы белән таныштырды. Аеруча 2020 елдан башлап Татмедиа агентлыгы белән берлектә булдырылган журналистларны укыту программасы үзенчәлекләрен аңлатты. Студентлар төрле гаммәви чараларга беркетелгән. Укудан тыш атнаның бер көнендә үзләре сайлаган редакциягә барып, гамәли күнекмәләр ала. Журналистика белән бәйле белгечлекне, аны практикадан башка, гамәли әзерлектән башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. Без инде әйтеп үттек, уку планын біз Татмедиа агентлыгы белән бергәләп әзерләдек. Бу безнең программабызның менә үзенчәлекләренең берсе. Башка программаларны нигездә без үзебезнең көч белән әзерләсәк, бу программаны без Татмедиа һәм журналистлар белән бергә әзерләдек. Икенчедән, бүгенге көндәге югары белем бирү дәүләт стандартлары, алар югары уку йортларына, программаларны, уку планнарын менә шушындый замана таләпләре кушканча эшләргә мөмкинлек бирә. Бигрәк тә безнең Казан Федераль университетының мондый хокуклары бар. Безнең уку йорты үзе уку планын, программаларын эшли ала һәм аны гамәлгә куя. Без инде нәкъ менә шушы мөмкинлекләрдән файдаланып оештырдык бу эшебезне. Мин бүгенге көндә бик шатман. Менә узган уку елы нәтиҗәләре шуны күрсәтә. Балалар бәлки аларның 100% барысы да журналист булырга хыялланмагандыр да. Чөнки төп белгечлек безнең татар теле әдәбияты һәм өстәмә рәвештә без журналистика белгечлеген керттек. Аларның күпчелеге бүген бу темага шулай ук без сөйләштек. Нәкъ журналистика юнәлешен сайларга телиләр. Беренче урын алучыга ярты миллион сум акча бирелә. Бу хакта Казан утлары журналының Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә әдәби бәйге игълан ителгәч билгеле булды. Бәйге барышы хәбәрчебез Мөршидә Җихан язмасында.
Республикабызда әдәби, гомумән иҗади конкурсларга кытлык юк. Шул ук Казан утлары журналы повесть һәм хикәяләргә әдәби бәйге оештыра. Әмма монысының максаты үзгәрәк. Беренчедән инде әлбәттә әдәбиятның бөтен жанрларында кылачлый, 10 номинациядә бара. Роман, әйтик инде өлкәннәр өчен роман, повесть, хикәя, шигырь, поэма, үсмерләр өчен повесть, хикәя, шигырь һәм балалар әдәбияты буенча инде шигырь һәм хикәя номинацияләре барлыгы 10 номинация. Бер яктан караганда бу кадәр номинацияны кылашлаган конкурслар юк. Икенче яктан әлеге конкурсның шикләре юк. Бер нинди тема ягыннан да, географик яктан да ул бөтен дөнья буенча сибелгән татарларыбыз, бигрәк тә инде республика эчендәге татарларның иҗат итә торган кешеләрне язуга этәрү, яңа авторлар табу, аның төп максатларының берсе. Татар телендә әдәби әсәрләр яза алучылар күпме? Аларның язу куәсе нинди? Әдәбиятны кайсы юнәлештә үстерү мөмкинлеге арта? Оештыручылар фикеренчә, бәйге нәтиҗәсендә әлеге сорауларга да җавап табыла. Конкурста катнашучылар әдәби әсәрләрен псевдоним белән юллый. Әлегә 40 меңлек шигырь номинациясе өстенлек итә. Роман язып 500 мең алырга теләүчеләр 4. Конкурс кешеләр арасында, язучылар арасында бик зур кызыксыну уятты. Әле әйтик, роман номинациясе буенча бу елның 1 декабрына кадәр кабул ителәшләр. Калган номинацияләрдә 1 сентябрьгә кадәр. Шушы көндә инде 610 эш килде. Бу шактый зур сан. Чөнки барыбер нәрсә генә әйтсәк тә, әдәби иҗат белән безнең татар халкы бик ярата. Бездә шигырь язмаган кешеләр бик сирәктәдер. Әмма дә ләкин шушы конкурста катнашырга җөрәткән 610 эш инде ул зур сан дип уйлыйм мин. Беренче нәтиҗәләрдән чыгып, әлегә үсмерләр әдәбияты жанрында иҗат итүчеләр аз булуы ачыкланды. Югыйсә, повесть язып беренче урын алучыга да 300 мең акча бирелә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Уатык асфальт, пычрак юллар һәм юл буе полосасы. Ространснадзор һәм юл хәрәкәте иминлеге идарәсе белгечләре шундый ямсез күренешләрне республиканың Югары Ыслан, Кайбыш һәм Лоеш районнарында ачыклаган. Әлеге юллар буенча йөк машиналары яңа М12 тиз йөрүшле автомагистраль өчен төзелеш материаллары ташый. Еш кына рөхсәтсез артык күп дип кайталар. Проблеманы хәбәрчебездә өйрәнде. Асфальт тиз ватыла. Эленә тирәдә чокырлар хасил була, пычрак су җыела. Йөк машиналарына йөк төяп, зур автомагистраль төзелешенә ашыгалар. Эшләре күп. Мәйданчыкларны сикләндерергә, грунт әзерләргә, яктырту баганаларын урнаштырырга кирәк. Йөк ташу кагыйдәләрен үтәмәгәч, гамәлдәге юллар түзми, җимерелә, пычрак җыела. Ком яки грунт төялгән бер КАМАЗына да 55 тонна чамасы авырлыкта. Руководителям карьеров были Карьер җитәкчеләренә йөкне стандарт нормативлар буенча гына төяргә дип кисәтү белешмәләре җибәрелде. Әмма машиналарга йөкне артыгы белән төялар. Разрешение есть на перевозку груза? А почему нет? Почему не получается? Не ко мне вопрос, а кому? Руководство. Ространснадзорның да йөк ташучыларга дәгъвалары бар. Барысы да кагыйдәләрне үтәмәй. Быел гына да 100дән артык эшмәкәр юридик һәм физик зат штрафка тартылган. Составлены административные материалы. Административ материаллар нигезендә барлыгы 15 миллион сумнан артык штраф салынды. Бу юнәлештә эш әле дәвам итә. Йөкне тиешле күләмдә ташу, барлык юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү, иң мөһиме зур материаллар ташуга махсус рөхсәт алу. Бу республика юлларына зыянны ничек тә булса капларга ярдәм итә. Перевозчик может получить. Йөк ташучы ике ысул белән рөхсәт алырга мөмкин. Я шәхсән кабинетка яки интернеттан сайт аша мөрәҗәгать итәргә кирәк. Порталда шәхси кабинет булдырырга мөмкин. Шунда ук транспортны теркәргә, махсус рөхсәт алу өчен гариза язарга һәм аны электрон рәвештә алырга кирәк. Ханис Мөхәммәтов, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары. Хәзер игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Студиябезнең кунагы Татарстанның халык язучысы, Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зәйдулла. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Ркаил әфәнде. Хәерле көн. Журналистларның яңа билгеләнгән җитәкчеләргә күпмедер вакыттан соң нинди нәтиҗәләр чыгардыгыз дип белә торган гаетләре бар. Бу чиракта президентның хәйр фатихасын алган, үзегезнең дә депутатлык дәрәҗәгез булганнан соң яңа җитәкче буларак нинди ачышлар ясадыгыз бу эшегездә? Язучылар берлеге инде ул гадәти оешма түгел дөресен әйткәндә. Мин болай җитәкче урыннарда эшләгән булмады. Ләкин язучылар берлегенең эшчәнлеге белән мин һәрвакыт таныш булдым, чөнки яшьтән инде яза башлап, шунда
шул мохитта Шул Казанда кайнаган. Казанда кайнаган, шул мохитта үстем. Әлбәттә, җитәкчелек итү инде ул җиңелеш түгел, дисең әйткәндә, мин аны алай булыр дип тә уйламаган идем, ләкин җитәкчелек итү бит ул кешеләр белән эшләү инде. Дисең әйткәндә, менә мин инде депутатлыкка күнегеп барам, 2 ел булды. Булай кескене ул бит инде менә халык белән хакимияттің арадашчысы. Бу язучылар берлеге җитәкчесе шул функцияны башкара икән. Чөнки язучылар килә, әдәби процесс, һәркемнең үз гызыры бар, аны үтәргә кирәк. Үтәргә тырышасың инде, барысы да үтәлә бетмәсә дә. Шундый аның теге хуҗалык эшләреннән соң, алар турында сөйләп тормыйм, ул бик теге Көндәлек эшләр инде. һәркем өчен кызык түгел, анда көндәлек эшләре бер хәл аның менә ремонт ясыйсы бар, транспортлар проблемасы. Анысы инде аның үтә торган әйбер. Менә иҗади эшләргә килгәндә инде мин инде үземнең инде әле казаныш дип тә әйтеп булмый, ләкин минем инициатива менә әдәби тәрҗемә мәркәзе үзәге оештыру. Аңа инде президент фатихасын бирде. Безнең төп бурыч, төп вазифа булачак инде менә бу татар әсәрләрен, бигрәк тә менә замандаш язучыларның, мин уйлап торам, күбрәк менә 90-нчы еллардан башлап, чөнки ул вакытта әле Саид вакытында тәрҗемә эшләү системасы салынган иде, аннан соң инде ул изелде. Шушыны бүтән телләргә тәрҗемә итү безнең теге әйбәт әсәрләрне, әйбәт әсәрләрне, рус теленә түгел, хыяллар бар инде Европа телләренә дә, төрки телләргә, тугандаш төрки телләргә. Бу эш азмы күпме бара. Мәсәлән, Роза Туфетулованың Гөлсем романы төрек телендә чыкты. Хәзер чыгарга әзерләнгән Тәүфик Әйдинең юл язмалары. Аннары әле менә күптән түгел генә кичә Ринат Мөхәммәдиев күрсәтте аның Сират күпере романы яңадан чыккан басылып. Инде 50-10-нчы басмасы Төркиядә. Төрек телендә шулай ук менә безнең 30 исән-сау язучының иде кызганычка күрә менә Гафар вафат булды инде шулар арасында. Хикәясе чыга, 30 хикәя, 30 язучының антология, татар хикәяләре антологиясы, Фатих Котлы тәрҗемәсе, исемлеген бергә без аның төзегәндә. Аннан соң француз телендә чыкты менә шулай татар хикәясе антологиясе дигән байында, монда 6 гына автор, аны Ленар Шейх әзерләде. Алар үзләре чыккан француз ягыннан сезнең татар әсәрләрен тәрҗемә итәсе килә дип. Ул шулай ук безнең теге урта Казанга бирелеш инде. Һәм менә әгәр дә инде тәрҗемә үзәге эшләп китсә, без бу эшне инде системага салып, Алла бирсә, тәрҗемәчеләр табып, моның өчен әлбәттә акча кирәк. Акча турында сөйләсем килми, монда инде теге грантлар системасы бар. Бәлки теге әдәбиятны яратучы иганәчеләр булыр. Шуңа күрә хәрәкәттә бәрәкәт. Ишетүебезчә, тәрҗемәчеләр, яшь тәрҗемәчеләрне укырга да җибәргәнсез икән. Җибәргә җыенабыз әдәбият институтына 6 кеше булачак, Алла бирсә 4 кыз, 2 егет. Менә аларны инде мин укый башлагач ук теге эшкә җиңмәкче булам. Шуннан да ул теге аз гына вакыт эчендә Ескелманда 3 ай эчендә генә 18 пункттан торган ялгышмасын сезнең программагызда 18 пункттан торган гамәлләр, эшләр күрсәтелгән иде. Аларны алай гына теге бер омтылышта гына эшләп була торган эшләр түгелдер инде. Үзегез әйтмешли, аңа вакыт кирәк, аңа көч кирәк, аңа мөһим акча кирәк. Акча бөтен кешегә дә кирәк. 18 пункттан торган программа ул бит менә шушы Ескелмән эчендә эшләнә дигән сүзтә, ул бит шушы 4 елга исәпләп, 4 елны күз алдына китереп төзелгән программа иде. Һәм шушы вакытка кадәр җыелып килгән проблемалар дип тә карарга кирәк аларны. Аны бит инде күбесен без дәвамын әйтәбез. Ул бит миңа кадәр дә менә Данил Салихов рәис вакытында аңарчы да ул инде мәсәлән теге әдәби кичәләр үткәрү, язучыларның юбилейларын оештыру, шулай ук әдәбиятны популярлаштыру бит. Алар барысы да кирәк, алардан баш тартып булмый. Хәзер әйткән булар кайбер журналистлар, искечә эшләргә түгел, яңа эшләргә кирәк. Ләкин ул дисең әйткәндә яңалык инде онытылган искелек. Менә бу иске яңа алымнарның берсе шул укучылар белән очрашу форматын әйтәм. Сез соңгы вакытта сезне күрә башладык. Язучылар дип әйтәм инде. Районнарда ничек кабул итәләр? Гомумән очрашуга килүчеләр, җитәкчелек дип әйтәбез инде урыннарда. Аны бетермәгәннәрме? Юк, ул очрашулар әйтәм бит, ул бит инде миңа кадәр дә ул очрашулар даими булып торды. Язучылар бит алар килгән тора. Аның кайберенә теге
бір әйтесің, егіріп шығып кетелер, язмасқа ғана болсын. Бұлай бит енді жазушының теп миссиясы язу. Жоқ, қонақ болу енді қазір енді андай проблема жоқ. Андай мұқтажлық жоқ бит енді. Ол көршесі келе, тұрдан тұры көшенің көзіне қарап, өзінің шиғырларын сейдесі келе. Анасы мен депутат барады да шығасам. Mesela Tüben Kanada köpten tübünden çıraşıp koyttam. Neler zaman деген анда не açkanlar? Kitapxana İngilizce aralaşu, oku aralaşu niye deyip yurtta deyip yazılgan. Анда мен bir kışkada şunu deyip eşkirisi siyaşı buldu. Edebiyat bölümünde kızıksına var. Татарстан президенті қаршында татар тілін сақлау һәм үстеру комиссиясы да мәгълүм булганча җәмгыятьне җокымсыраган җәмгыятьне уятып җибәрде шикелле. Конкурслар белән төрле яңа алымнар кертеп, менә мондай формат дип әйтәбез. Менә мондай чаралар телне куллануның мәҗбүриятен тудырырлар микән дәүләтебездә, республикада? Бу бит инде дөресен әйткәндә аптыраганнан сүзем кәҗәкәне. Чөнки иң беренче нәүбәттә милләт исән калсын өчен әдәбияты, мәдәнияты үсен өчен мәктәп кирәк, иң беренче мәктәп. Ләкин кызганычка күрә без мәгариф системасына тыкшына алмыйбыз. Казан тыкшына алмый. Яны Мәскәү шундый контрольдә тотта. Шуңа күрә бу комиссиянең төп максаты шушы мәгариф системасындагы югалткан хәзинәне күпмедер саклап калу дип аңлыйм мин. Мин үзем дә шунда бит нәгъзе. Конкурслар әлбәттә Марат Әхмәтов ул бик милли җанлы, бик чын күңелдән милләт гаме белән яши торган кеше. Шуңа күрә әлбәттә аның ул менә безнең язучылар берлеге ул комиссия белән даими рәвештә янәшә торып эшли. Без менә безнең конгресста шулай ук безнең бит максатыбыз бер. Безнең милләтнең үзенчәлеген югалтмаска, бер бөтен булып саклап калырга бу глобаль заманда, глобализм заманында. Шуңа күрә безнең максатлар бер, ниндидер хыяллар максат белән яшәргә кирәк. Чөнки теге зарланып утырып кына бездән бу инде алай түгел. Кайсы барып чыганы, кайсы барып чыкмый хәрәкәтләнергә кирәк, селкенергә. Амин, шулай булсын. Сез билгеләгән ул пунктлар безнең барыбызның милләтнең пункты булсын иде. Бергәләп эшләргә язсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.